11 елымны инвалид балалар белән эшлим. Ул балалар белән эшли башлауга миннән бик күп кеше үз-үзеңне югалтмассыңмы, үкенмисеңме дип сорыйлар. Юк, үкенмим. Чөнки минем әле дә күз алдында Ленар тора. Ничек ул мине көтә. Тәрәзәләрдән карап, минем кайчан килгәнне көтеп тора. Минем сәламәт балаларга әйтәсем килә. Сәламәтлекләрегезнең кадерен белегез. Менә ул инвалид бала, парализованный. Ничек ул бөтен нәрсәне эшләргә тели үз куллары белән? Ничек ул күп белергә тели? Ул һәрбер вакытының кадерен белә. Сәламәт балалар, үзегезнең сәламәтлекләрегезнең кадерен белеп, вакытларыгызны бушка уздырмагыз.